Исәннәрмесез, саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда Рамис Шаурмен тапшыруы. Һәм бүген безнең белән татар эстрадасының яшь артисты, яшь йолдызы Искан. Без башлыйбыз, киттек. Башлыйбыз. Искан, сәлам. Салам Хәлең, алейкум. хәлләрең, кайфларың ничек? Все хорошо, барда яхшы, брат. Субханаллах. Яхшы, отлично. Синең балачактагы иң кызык кушамат һәм ни өчен сине шулай атадылар? Искәндәр, Искемдәр. Монда аңлатырга да кирәкмидер, нигә мине шулай атаганнар. Фантазия топ. Ризыкларның нинди сәер ярашуы сиңа ошый? Сладкий белән тузлы. Nice. Ух ты. Вот лимон туз белән ашыйм, алманы туз белән ашыйм. Арбузны да туз белән ашып караган юкмы? Юк инде, бу извращение бит. Әллә нәрсә сөйләмә инде монда. Нинди иң кызыклы урында булганың бар? Пум. A few moments later. Наверное, иң кызыклы урында булган бар чит илдәдер инде ул. Мин 3 ел чит илдә яшәдем бит. И 3 ел ресторанда эшләдем. Ресторан Мишленовская звездалар белән шундый. Прикинь, вот мин иртән иртүк уянам, җуынам, ә 1 сәгатьтән Неймарга коктейль ясап утырам. Мин барман булып эшләдем. Әгәр синең теләсә кайсы популяр шәхес белән очрашу мөмкинлеге булса, бу кем булыр иде һәм ни өчен? Баста. Синең иң яраткан китабың? Китаплар күп яраткан. Серьезный уже ответ будет хәзер. Ремаркны яратам. Бөтен романнарын, бөтен китапларын укыган. Ну, Гарри Поттер инде. Просто показал серьезного, а потом мен даже татуировка бар Гарри Поттер. Ух ты! Карагыз дуслар. Бу нәрсәне аңлата инде? Әнигә мин әйткән идем, бу гаилә минем өчен беренче урында дип аңлатканым, шулай әйттем әнигә. На самом деле это дары смерти. Нинди музыка яратасың? Классика. Татар классикасы причем. Кемнәр ошый? Илһам абый Шакиров. Үлеп яратам. Илһам абыйның иҗатын Әлфия Авзалова. Сине алга таба хәрәкәт итәргә нәрсә хыялландыра? Наверное, шул мине болашакта рәнҗеткән кешеләргә нәрсә доказательтер инде ул. Вот мине музыкаль мәктәптән куып чыгардылар. Прикиньте, мин хәзер музыкой занимаюсь. Вот прикольно же. Ничә класс укыдың? 2 ел. Специальность? Баян һәм оркестровая балалайка. Син Бик баянист. файдалы ике специальность минем. Самый бессмысленный рэп өчен. А баянда уйный беләсең? Юк. Шуңа куып чыгардылар икән мине.